Яңа йылдың икенче көне Кытай авылы өчен онытылмас тәэсираттар, байрам кәйфе алып килде. Авылдың Улытау итәге астындагы яланда икенче тапкыр кышкы мини-футбол буенча Улытау йыйыны 2022 исеме астында зур турнир үтте. Уга Учалы районнан гына түгел, ә хатта Силәбе өлкәһеннән дә командалар килде. Кышкы турнир быелгы елда уже икенче тапкыр үткәрелә. Беренче турнир безнең 2020 елда үткәрелгән. Онда безнең 8 команда катнашты. Бөтә 12 команда заявляться иткән, но 4 команда сниматься итте. Көндәр хук булгас килеп итмәләр. Но быел Аллага шөкер бөтә 12 команда килеп итте. Моны әле групповой этап үтте. Хәзер моны плей-офф баштала уже. Аллага шөкер бөтен зур рәхмәт поддержкага, ярдәм иткәннәр өчен, особенно спорт комитетка Учалы районының һәм КПРФ Башкортстан Республиканың КПРФ бүлексәһенә. Безгә төрле яктан ярдәм иттеләр. Финансирование, призлар. Турнир 2 уен яланында параллель рәвештә барды. Һәр команда еңү өчен кышкы һавыкта тиреләп бешеп туп типте. Ару-талуга карамастан яшьтәр шаяртырга ла вакыт тапты. Бүген килдек, менә группанан чыктык и 1/4 стадияла электик мусульмандарга. Мусульмандарга еңелдек 2-0. Шуның өчен минем насар настроение. Менә һәр кайтабыз. Исмаһам ашаттылар. Һәр ашап кайтабыз, тугбыз. И һәйбәт. Өйгә кайтабыз, Хайдарга бесән халабыз. И юктарга булды. Мунсага барып килһәк еще, можно юктарга. И все, иртәгә как обычный день. Футбол булмай. Шунысы насар. Уеннар гомма ничек үтте? Ничек соперниктар төстен өйләдер? Кемдәрде еңдек? Слабыйдар. Кемдәргә еңелдек? Көстеләр ул. Зәйнәкәйде еңдек, 4-2. Улар булай пойдет. Уйнай беләләр идрек. Адак кемгә еңелдек? Газаекка еңелдек. Вот, газаек еңелдек, чөнки Ишмәкәйгә газ кирәк. Һәр еңелеп, может газ үткәрәләр безгә. И 1/4 мусульманман үтәп, еңелдек опять әйттем дә инде. Иртәгә мәсҗидкә барам. Сара барышында барлык халык, көйәрмәннәр арасында лотерея уены ла уйнатылды. Һәр кем даланына карап кыш бабайдан бүләктәр алды бул көн. Ә уеннарга килгәндә турнир 2 этапта төркемләп һәм плей-оффта үтте. 12 команданан плей-оффка 8 көсле команда сыкты. Унда югары позицияга путевкалар уйнатылды. Көсле 4 төркемгә Учалы калаһының мусулмандар һәм газовик командалары, Кураманан Тулпар һәм Кутой өс командалары инде. Көсөргәнешле уендан соң финалда 2 көсле команда Тулпар һәм мусулмандар осрашты. Был командалар бик матур һәм сәмле уен күрһәтте. Уен 1-1 исәбе менән тамамланды. Көсле команда иһә пенальти сериялары менән билдәләнде. Һөҙөмтәлә беренсе урынга Учалы калаһының мусулмандар командаһы сыҡты. Әйткәндәй, улар кышкы мини-футбол буйынса Улытау йыйыны турнирында 2нче тапкыр чемпион титулын һаҡлап ҡалып күсмә кубокты алды. Бөгөнгө турнир яман оҡшаны беҙгә. Здесь была конкуренция, борьба, ярыш булды, көрәш булды. Командалар бик көстө. Учаленский райондан килгәндәр. Финалга сыктык Кураменский команда менән. Традиционно уже за финал боремся. Беренче урын алдык командабыз менән, мусулман командалары менән. Рахат, саф һавала, таудар араһында туп типтек. Икенче урынды лайыклы рәвештә Курама авылының Тулпар командаһы яуланы. Был команданы ла билдәләп үтергә кәрәк. Улар башка командалардан шулай ук тәҗрибәлерәк һәм бик көчле команда. Улар иңендә лә бихисап еңүҙәр, чемпион титулдары бар. Турнирда үтеп китте, Аллаға шөкөр. Да, әҙерәк кенә етмей калды безгә. Может, хәлдә бөттеләр, арыга үтте дә. Пенальти ул лотерея. Уңа как бы кемгә повезет побольше, шуңа инде. Илсөхәт генә етешмәгәндә, имештәгәндә. Икенче вакыт еңербез, Алла бирһә, килербез шулай команда менән. Турнирдың бронза призерлары булып Учалы калаһының газовик командаһы сыҡты. Был команда шулай ук районда көслөләр исәбендә тора. Сегодня приехали на этот прекрасный турнир, потому что все-таки это Новый год, год здоровья. Хотели бы быть здоровыми, получается. Все-таки 2 января, это начало года. Чем лучше дома валяться, решили приехать. Тем более организация хорошая, мы уже давно следим за этим турниром. Они проводят и зимой, и летом.
То есть мы вот сегодня приехали первый раз, но я думаю, не последний. Прекрасная организация, сильные участники, в принципе, очень хороший уровень. Еңеүче командалар мактау кагызлары һәм истәлекле призлар менән бүләкләнде. Бунан тыш турнирда иң яхшы уенчылар да билдәләнде. Улар арасында иң яхшы хаксы, һөҗүм итүчеләр, бомбардирлар һәм башкалар бар иде. Сара һуңында барлык еңүчеләр һәм уенчылар хөрмәтенә салют атылды.